Раслаулар булдыру. Раслау безнең уй формаларын энергия белән тутыруның авазларыша, гәүдәләнеше. Бу җиңел аңлашыла. Аваз тирбәнешләр ул. Тирбәнешләр энергиясын хатта үлчәп була. Уй образны кычкырып, яки эчтән генә әйтелгән сүзләр белән узайта барып, сез аңа көч бирәсез. Бу үз-үзеңне инандыруга охшаган, ләкин миңа калса, аңа караганда киңрәк. Раслауларны кабатлау гына җитми, аларны аңларга, үзегез аша үткәрергә кирәк. Беренче, раслау сезгә уңай хисләр һәм эмоциялар уятырга тиеш. Уй образлар кебек үк раслауларга килгәндә, эмоциялар шундый ук әһәмиятле роль уйный. Сезгә ошый торган сүзләрне кычкырып әйткәндә, сез аларга тарту кешедә өстисез. Алар сезне максатыгызга илтә торган көч туплый. Шуңа да раслау җөмләсен төзегәндә, сүзләрне җентекләп сайлагыз. Алар сезнең өчен генә яңгырарга тиеш. Бөек ораторлар сөйләгән сүзләр кебек, сезнең сүзләрдә үзегезне ияртерлек булсын. Ул сүзләргә йөрәк уты салынган булырга тиеш. Раслау җөмләсен төзегәндә, каршыгызда һәр вакыт шушы сораулар торсын. Ошыймы ул сүз миңа? Ул мине үзенә җәлеп итәме? Икенче, раслау уңай булырга тиеш. Әгәр сез кешеләр белән аралашканда каршылыклар кичерәсез һәм үзегезгә мин кешеләрдән курыкмыйм, мин кешеләр белән аралашудан курыкмыйм дип кабатлыйсыз икән, сез раслау җөмләсенә юклык кушымчасын кыстырасыз һәм курку сүзен кулланып, эчке аңда шуңа охшаш уйларны уятасыз. Булайрак әйтсәк, дөресрәк булыр. Мин кешеләр белән аралашканда рәхәтлек кичерәм. Раслау җөмләләрендә шатланам, рәхәтлек кичерәм, яхшы, әйбәт кебек уңай сүзләрне ешрак кулланырга тырышыгыз. Безнең психика уңай эмоцияларга җиңелрәк бирешә, тискәреләренә ул блок куярга күнеккән. Безнең организм ләззәт алуга киләнгән. Өченче, раслау тәгаен һәм кыска булырга тиеш. Сез үзегезгә нәрсә кирәген, теләгегезнең нәтиҗәсен төгәл белергә тиеш. Дүртенче, раслау җөмләсе хәзерге заман формасында төзелергә тиеш. Әгәр сез кешеләр белән үзара мөнәсәбәтләрегез һәр вакыт яхшы булачак дип кабатлыйсыз икән, алар чыннан да яхшы булачак. Ләкин киләчәктә иртәгә җитәр, ай үтәр, ел, сез һаман да яхшы мөнәсәбәтләр булачак дип сөйләрсез. Киләчәк һәр вакыт сездән алдан бара. Күрәсезме? Сүзләр белән бик пөхтә эш итәргә кирәк. Сүз кодрәтле көч. Бәлки, сезнең хыялдагы әйбер аның турында киләчәктә дип уйлаганга гына һаман да юктыр. Бишенче, раслау җөмләсендә сез үзегездә булырга тиеш. Иясез җөмләләрдән качыгыз. Алар сезнең үзегезне кабул итмәүегез турында сөйли. Сез үзегездә ниләрне кабул итмисез? Сез үзегез, тышкы кыяфәтегез, холык сыйфатларыгыз, тормышыгыз һәм язмышыгыз турында ниләр уйлыйсыз? Үзегездә нәрсәләрне кабул итмәүегезгә игътибар итә башлагыз.
Раслау җөмләләрендә мин, минеке, миңа кебек алмашыклар булырга тиеш. Бары тик шул вакытта гына сез үзегезне кабул итә башлаячаксыз. 6. Сүз үзегезне үзгәртү турында барырга тиеш, башкаларны түгел. Без инде башкаларны үзгәртергә тырышуның буш эш булуы хакында сөйләштек. Үзеңнән башларга кирәк. 7. Раслау җөмләсе үсешнең алгы сызыгында торырга тиеш. Үсешнең алгы сызыгы алдыгызга куйган максатка ирешү өчен кылган беренче адым ул. Ул сезнең ахыргы максатны күздә тота. Аңа ирешү өчен сезгә ниндидер тәгаен адымнар ясарга кирәк. Максатка ирешү өчен ясала торган тәгаен адымнарның һәр кайсын күреп бетереп булмый. Ул сирәк хәл. Ниндидер сызыкка җитми торып, без алга бару өчен нинди адым ясарга кирәген белеп бетерә алмыйбыз. Алгы сызык сездән күпмедер көч куюны таләп итә. Бер яклап, аңа ирешү өчен җитәрлек дәрәҗәдә, ләкин шул ук вакытта ул артык җиңел генә бирелми. Без җиңел бирелгән нәрсәнең кадерен белмибез. Һәм шуңа да аннан җиңел генә баш тартабыз. Адәм баласы шулай корылган инде. Без ниндидер киртәләр аша йөргәндә генә тормыштан тәм табабыз. Сез нинди вакыйгаларны кабат-кабат хәтерләргә яратасыз? Әлбәттә инде, авырлыклар аша хәл ителгән каршылыкларны, яулап алынган җиңүләрне. Булар сезнең үз-үзегезгә карата ихтирам хисен көчәйтә, яраттыра. Ә хәзер катлаулы бурычларны ничек хәл итүегез турында хәтерләгез. Әлбәттә, баскычларга бүлеп. Нәрсәне дә булса үзегездә булдырырга телисез икән, эчке аңыгыздан сорагыз. Максатка ирешү өчен беренче адым нинди булырга тиеш? Бу адым сездә ниндидер көч куярга кирәк дигән хис калдырсын. Ул адымны ясар өчен каян көч алырга дигән сорау туган икән, шуны әйтә алам. Сез җавапны беләсез инде. Эчке көчкә ия булу ысулын кулланыгыз. Даими рәвештә шулай бергә ия булу теләгенә кайтыгыз. Аны уңай хисләр һәм эмоциялар белән тулыландырыгыз. Раслау җөмләсен кабатлагыз. Озакламый, беренче адым ясар өчен җитәрлек көч тупланыр. Уй-фикер сезне үзе артыннан ияртер. Уй-образлар шулай ук үсешнең алгы сызыгында торырга мөмкин, ләкин алар ахыргы максатта булып хезмәт итә ала. Әгәр сез эчке көчкә ия булу ысулын кулланып та тормышыгызда бер нинди үзгәреш тә булмый икән, димәк, сез үсешнең алгы сызыгын дөрес билгеләмәгәнсез. Сез аны бик югары билгеләгәнсез, һәм кайдадыр күңел төпкелендә теләгегезнең кабул булуына ышанмыйсыз дигән сүз. Яисә артыгы белән түбәнгә билгеләгәнсез, һәм аңа ирешү өчен көч сорамый дип уйлыйсыз. Сез аны бик югары билгеләгәнсез, һәм кайдадыр күңел төпкелендә теләгегезнең кабул булуына ышанмыйсыз дигән сүз. Яисә артыгы белән түбәнгә билгеләгәнсез, һәм аңа ирешү көч сорамый дип уйлыйсыз. Әгәр
Ниндидер үзгәрешләр булды да, сез бер урында гына таптана башлагансыз икән. Бу инде үсешнең яңа сызыгын билгеләргә вакыт җиткәнне аңлата. Яңа раслау җөмләсен, бәлки, уй, образ тудырырга кирәктер. Исегездә тотыгыз. Сезнең уй мустақил кешкәйя. Сез теләгән әйберегезне ачык һәм түгәл итеп күз алдына китерәсез. Аңа эмоциялар, раслаулар һәм башка компонентлар аша көч биреп торасыз икән, ул иҗат итә башлый. Ул сезгә хәрәкәт итәргә көч бирә. Ул сезнең әйләнә-тирәгезнең структурасын төзи, мөмкинлекләрне үзенә тарта башлый. Сезгә тәкъдимнәр ява башлый, кешеләр ярдәм итәргә атлыгып тора. Әйләнә-тирә дөнья хәрәкәткә килә. Эчке дөнья тышкысында шагыла башлый. Бер-берсенә охшаш нәрсәләр үзара тартыла. Монда бер нинди мистика да юк. Бары тик җиһанның катгый кануннары гына эшли дигән сүз. Шулай итеп, без уй белән эшләүнең тулы алгоритмын тасвирларга әзер. Раслау җөмләләрен төзү алгоритмы. Беренче, раслау җөмләсе сездә уңай хисләр һәм эмоциялар гына уятырга тиеш. Икенче, раслау җөмләсе позитив булырга тиеш. Өченче, раслау җөмләсе кыска һәм түгел булырга тиеш. Дүртенче, раслау җөмләсе хәзерге заман формасында төзелгән булырга тиеш. Бишенче, раслау җөмләсендә сез үзегез дә катнашырга тиеш. Алтынчы, сүз үзегезне үзгәртү турында барырга тиеш, ә башка кешеләрне түгел. Җиденче, раслау җөмләсе үсешнең алгы сызыгында булырга тиеш.